Изге китаптан алынган тарих. Беренче дөньяның хәлак булуы. Җир йөзендә кешеләр күбәйгәннән күбәйгән. Аллаһы аларның бозык һәм явыз уйларын күреп, җир йөзенә Адәм баласын барлыкка китерүенә бик үкенгән. Нух исемле кеше генә Аллаһыны ихтирам итеп, Худайның күз алдында гадел булып күренгән. Аллаһы Нухка былай дигән: Мин барлык җир йөзендәге кешеләрне, хайваннарны һәм кошларны юк итәргә җыенам. Чөнки мин үкенәм аларны барлыкка китерүемә. Ә синең белән мин килешү төзим. Минем алда чиста яшәүең өчен сине һәм барлык гаиләңне коткарачакмын. Син барыгыз да исән калу өчен агачтан зур карап яса. Чөнки мин җир йөзен су белән батырачакмын. Бөтен тирәклек хәлак булачак. Җир йөзендә нәселе сакланып калсын өчен син барлык җәнлекләрдән, хайваннардан һәм кошлардан берәр пар ата һәм ана ал. Аннары Худай Нухка зур 3 катлы өсте каплаган кораб төзергә кушкан. Ә ничек аны эшләргә икәнен җентекләп өйрәткән. Нух барысында Аллаһы кушканча төгәл үтәгән. Ул вакытта аңа 600 яшь булган. Аллаһы кушкан көнне корабны төзеп бетергәч, ул үзенең гаиләсе һәм хайваннары белән төзегән корабка кергәннән соң, Худай аның артыннан корабның ишеген япкан. 7 көннән соң бик көчле яңгыр ява башлаган. Җир асты чыганакларыннан да сулап ташып чыккан. Шулай итеп, бөтен җир өстен су баскан. Ә кораб җир өстеннән күтәрелеп йөзеп йөргән. 40 көн һәм 40 төн буе көчле яңгыр яуган. 150 көн дәвамында җир асты сулары кушылып, хәтта иң югары тауларны һәм бөтен җир йөзендә су каплаган. Шуннан соң яңгыр туктаган. Җир йөзендә күз алдында китереп булмый торган котышкыч хәл булган. Бар җан иясе, кешеләр, җәнлекләр, кошлар җирне су басканнан соң барысы да хәлак булганнар. Бары тик Нух һәм аның белән бергә корабта булганнар гына исән калганнар. Шуннан соң Аллаһы җир өстенә җил җибәргән һәм су әкренләп кими башлаган. Алар кораб эчендә елдан артык яшәгәннәр. Шуннан соң Аллаһы Нухка корабтан чыгып, җирдә яшәргә кушкан. Ниһаять, Нух гаиләсе һәм алар белән барлык хайваннар корабтан чыкканнар. Аллаһыга Нух хөрмәт һәм рәхмәт белдереп корбан китергән. Бу Худайның күңеленә хуш килгән. Аллаһы үзенә Кешеләр аркасында бүтән җир йөзен каргамаячакмын. Кеше гөнаһлы булып туса да, уйлы кебек, аны янадан үлемгә düşәр итмәмен. Дөньяда шәшүру, суык эссе, җәй кыш, көн төндә булачак, дип әйткән. Шуннан соң Аллаһы Нухны һәм аның улларын илаһи сүзләр белән фатихалаган. Ишәгез, бөтен җирне тутыргыз һәм барлык җәнлекләргә, кошларга һәм балыкларга хуҗа булыгыз. Мин аларны сезгә ризык итеп бирәм. Тик каны белән генә ашамагыз. Чөнки аларның җаннары каннарында. Әгәр дә кеше яки хайван кешене үтерсә, мин үзеннән үлеме белән түләтәчәкмен. Мин кешене үземә яхшатып яратканга күрә, башка кешенең канын туккан һәркем үзе дә кеше кулы белән үтереләчәк. Аннары
Аллаһы Нухка һәм аның улларына әйткән: Шушы көннән башлап мин сезне нәселегез һәм һәрбер тереклек белән изге килешү төзим. Туфан суларын башка бер кайчан да җибәрмәячәкмен. Бу килешүннән билгесе мин балатлар арасында Салават күперен сузам. Аны күргәч, килешүемне искә төшерермен. Һәм шулай булганда, хәзерге вакытта да яңгырдан соң без Салават күперен күрәбез. 1000 еллар үтсә дә, Аллаһы белән бу килешүдә торабыз. Шулай итеп, Нухның җир йөзендә яшәве 950 ел булган. Аның 3 улларының гаиләләреннән җир йөзе кешеләр белән тулган.